Менә шундый дәүләт инде җырчыларга закон чыгарырга уйлап тора. Түләп концертлар кую турында сүз бара. Без инде кем әйтмешли, болай да налогларын түлибез инде. ИП булгач инде ул декларациясында тутырасың, налогында тутырасың. Арендаларны түләп торабыз инде без, залларның арендаларын түлибез. Тагын артистлардан нинди налог алып була инде? Мин, конечно, белмим. Дөресрәк әйбер булып бетер микән инде ул? Радиосында худсовет элек бар иде, дөрестән дә худсовет бар иде. Ул кирәкләй бер менә мин кирәк дип табам. Дөрестән дә хәзер 800-гә якын җырчы татар эстрадасында, башкорт эстрадасында, шуңа күрә дә мин инде әйтәсем килә, худсовет инде ул бөтенесе автор башкаручы, бер җыр язалар да, все автор башкаручы. Минемчә, ул җырны халыкка чыгарганчы худсовет башта тикшерергә тиеш. Элекке заманда да мәгънәсен аңларга тиеш. Ул халыкка чыгарга тиешме ул җыр? Ул халыкның күңеленә барып җитә торган җырны анализировать итеп, фильтровать итеп, менә шул вакытта дөрестән дә 800 җырчы булмас иде Татарстан буйлап. Инде где-то бер элекке заманда кебек минимум максимум 100 булырга тиештер, самый официальныйлар. Шуңа күрә дә мин бу худсоветның булуына бик хуплыйм. Дөресте белән киләчәктә карарбыз ничек булыр.